Hayırlı gün, muhterem rayondaşlar. Elektron gazetimizni sotsial жилтәрләрне карап баручы дусларыбыз һәм шулай ук инде Саба таңнары газетасын укучыларыбыз. Без бүген сезнең белән Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы, Теләшә муниципаль районы комиссары Закиров Фәнис Фәрит улы янында әңгәмәбезне корабыз һәм инде хәрби хезмәттә бүгенге көндә булган райондашларыбыз турында мәгълүматлар алып үтәрбез. Фәнис Фәритович, өлешчә мобилизация игълан ителгәннән соң район буенча күпме кеше хәрби хезмәткә алынды? Исәмез хәерле көн. Мен инде теге шушы безнең военкомат ике районга күрә булгач, икесен бергә теге беләштеп әйтеп китәм. Шушы өлешчә мобилизация ителгәннән соң инде без шушы военкоматыбызга ике районны кушсак инде 800 га якын егетебез чакырдык инде, повесткалар буенча инде. Шушы 800 кеше арасында безнең бүгенге көндә өлешчә мобилизациягә 200-дән артык егетебез армия сафларында хезмәт итәләр булыр инде. Һәм инде барса дагы шушы безнең специальный зона специальный операция хезмәт итәләр. Махсус хәрби операция хезмәт итәләр инде. Дөрестә теге авырдан булды инде мобилизация вакытында, чөнки күп кеше бит безнең военкоматта килмәгәннәр инде. Кайсы сәламәтлек ягыннан күп булды инде, менә вайтларда инер дә бар инде, менә шушы безгә бик әзрәк кенә авырлыкка тудырды. Чөнки чакыртып без аларны хәрбисендә гойнды буйлаган идек. Инде менә шушы чакыртып повестка буенча килә башлагач, күбесенең жалобалары булды инде, ниләр булды, менә шушы 8 кешенең дөресәйтелә килгән 400-500 артыгы безнең инде медкомиссияга җибәрелеп, медкомиссия үтеп, күбесе негодин булды, кемдер инвалид инде. Бар да без үзебез куйган пассатларны планнан үтәрдек, Аллага шөкер. Егетләр безгә пока исән сагына матурны әйтте безнең армияда сафларында хезмәт итәләр. Фәнис Фәритович, әлбәттә инде мобилизация белән бер рәттән контракт буенча да хезмәткә чакырылулар булды, шулай ук анда хәрби хезмәткә китүчеләр булды. Алар турында нәрсә әйтерсез икән? Бүгенге көндә безнең инде менә хәзер Саба Теләш районыннан алсак 65-тән 70-га егетебез хезмәт итә. Чөнки безнең ничә сомнады теге әйтә алмыйм, чөнки безнең консумация киләләр, контракт итәләр, кемдер уже безнең контракт подписал, кемдер бүген китә, кемдер иртәгә китә. Но бүгенге көндә 70-тән артык егетебез контракт буенча хезмәт итә инде. Көндәлек саннар үзгәреп тора, шулай. Үзгәреп тора. Ник дигәндә, менә безнең инде бүгенге көндә Саба районыннан 24 егетебез хәрби сафларына китте шу елда инде. Теләшә районыннан шул 24 егетләр хәрби сафларына үтә контракт итеп киттеләр инде. Һәм инде безнең моңашыдаган егетләр армияда хезмәт итә, шуның барсын бергә барлап алсак, 70-ка якын егетебез бүгенге көндә инде контракт буенча хезмәт итәләр. Менә әлеге контракт буенча хезмәт итүчеләргә нинди түләүләр, нинди ярдәмнәр ителә, нинди ярдәм каралган, менә алар турында да кыскача гына. Менә инде бүгенге көндә алсак, хәзер бит безнең элек контрактка дигәндә әгәрдә безнең егетләребез укып бетергәч, бурчып заведение бетергәч инде СПО бетергәннән соң контрактка китәчләр 2 елга дип инде. Менә бу елга закон керде, әгәрдә егетнең үзенең теләге бар контракт буенча инде, ул уже хәзер контрактны 1 елга төзи ала. Бу укып бетергән кешеләр сонын әйтәм инде мин. Шулай инде безнең армия сафларында хезмәт иткән егетләребез контрактка чакырып калабыз инде. Әгәрдә инде кемдер менә элегрәк сәламәтлеге буенча бармыйча калган булган икән инде, әгәрдә бүгенге көндә теләге бар контракт буенча төзергә безнең яңадан билестен узрабыз дагы, һәм инде ул шулай ук хәрби контракт заказ итеп ала инде. Медкомиссия узганнан соң рөхсәт бирелә икән, ул вакытта инде әлбәттә ул дагы әлеге хәрби операциядә катнашалар. Бар, теге теләк белдерәләр. Каршы килнебез, навстречу барабыз дигән шикелле, булышабыз, Аллага шөкер. Аларга инде ярдәм дигәндә инде, допустим, контракт заключеннән соң инде безнең министерство обороны подъемный пособие бирә инде. 195 мең при заключении контракта инде. Бу контракт подписать ителгәннән соң инде, куллар куелганнан соң, контракт подписать иткәннән соң, частьләргә бергәннән соң, приказга кергәннән соң, аларга инде менә шу министерство обороны безнең 195 мең күчереп куя инде. Шулай әгәрдә инде ул егетебез контрактка китә торган егетнең бар икән правасы, водительское удостоверение әйтәм, грузовой машинага инде. Һәм уже bundan китә икән ул водитель булып, по линии таслак буенча бит безнең безгә. Аңа инде тагын дополнительно 105 мең каралган. Как водитель булып торган инде. Инде. Ну, аннан соң инде без шушы эшләү дәврендә килештек инде кайсы бер организациялар белән инде. Киткән вакытта инде алар шул организация эшкә урнаштырып, нишләп әйтәм соң инде әзрәк кенә кешенең дәрәҗәсен күтәрүче шунда инде 100 меңнән алып 300 меңгә хәтлек мөмкинлектән чыгып ярдәм итә белә. Шулай инде аңлавымча семьяларда игътибар үзәгендә бүгенге көндә социаль ярдәм күрсәтү буенча балаларга ниндидер мөмкинчелекләр тудырыла, семьясына әйтергә кирәк, хатынына, әти-әнисенә дигән
Шундай мөмкинчелектер дә шулай ук каралган. Каралган инде безнең контракт буенча алсак инде, допустим, контрактлар бит инде безнең бер заключение контрактлар уже 3 елдан соң мен русча әйтеп китәм, вступают в систему военной ипотеки. Беренче контракт хезмәт иткәннән соң алар беренче контракт безнең 2 елдан алып 3 елга төзелә бит инде, 5 елга төзелергә может, краткосрочный 2 ел инде безнең. Менә шул 2 ел хезмәт иткәннән соң инде яңадан контракт заключать икән инде. Ул вступает в систему военной ипотеки инде. Сагына инде аның счетына шушы квартира өчен әзрәк кенә энный сумма акча күчереп бара министерство бараны. Ул инде соң сагыннан ипотека алып квартира ала икән. Шул бөтен ипотеканың кагыйдәләрен тапшыра икән финансовый службага инде документлар инде тоже безнең министерство обороны аның шул ипотекасын түләп бара ой сайын. Шушы аның пока хезмәт иткән дәверендә. Ул инде менә квартирасын Казанда ала, Мәскәүдә ала инде шул бәяләрдән чагыштырып карап, семья башыннан балалары булса инде квартирадан карап ала да инде. Һәм инде шушы менә ул хезмәт иткән дәвердә безнең инде министерство обороны шул ипотекасын түләп бара инде. Шулай инде бушлай медицина ярдәм күрсәтү инде Бейтера керек инде отпуск инде елга бер тапкыр бесплатный проезд между Правдемской обратно. Анысы каралган инде ул теге элегелтен килгән сәләр, аны бердәмнәр бар инде. Аннан соң бит әле менә хәрби операциягә чакырылган егетләребез арасында кемнәрнеңдер кредитлар да бар, шулай бит. Менә аларга да кредит каникуллары бирү турында инде сөйләшүләр бара. Менә бездә дә юк түгелдер дип уйлыйм инде мин. Андый егетләр дөрестән дә бу закон тарафыннан каралган, бу эш башкарыламы? Егетләребезнең бу яктан моңзары юкмы дип әйтәсем килә. Моңзарлар булган егетләр теге менә суд приставлары аркылы белешә башлагач, аларның бит кайсында счетларын сайта башлар, кемендер карталарын сайта, акча сыймайта башлар. Ул вакытта безгә инде туганнары килсәләр, без инде аларга справка бирәбез. Хәтта шушы егет безнең махсус хәбәрдә катнаша дигән шикелле алар шул справка белән баралар судьяның приставларга, һәм инде аларның счетларын алып киткәннән соң бүтән акчаларын шулай алып баралар. Моннан соң безнең инде район буенча, гомумән республика буенча гуманитар ярдәм топланып киленә. Ул Саба районының авылларында да шулай инде нинди генә төрдә эш башкарылмый, шулай бит. Һәрбер кеше битараф каласы килми, үзенчә ярдәм итәсе килә, туганнарына, дусларына, авылдашларга, райондашларга шулай бит. Әлдән-әле даими рәвештә гуманитар ярдәм топланылып барыла. Һәм инде тиешле әйтик урыннарга кемнәрдән инде сораулар бар. Безнең бит инде булды машина кирәк булган проблемалар вакытларда, машиналарга запчастлар кирәк булган вакытларда, шулай инде үзләренең көн күреше өчен дәген тормышны алып бару өчен шулай туклану продукциялары белән булган проблемалы моментларда булды. Проблема дигән сүзебез инде ул ярдәм ит алган, булдырылган кадәр ярдәм итү өстендә эшләү турында уйлашылды райондашлар арасында. Менә сез дәген әлеге гуманитар ярдәм белән инде бер генә тапкыр түгел, хәрби операция зонасына бардыгыз, шулай бит, алып барып райондашларыбызга җиткердегез. Менә барганда һәм гомумән операция зонасында ничегрәк безнең райондашлар үзләрен тоталар, һәм инде теләкләре, фикерләре, менә сез алып бардыгыз, шулай ук укучы балаларның рәсемнәрен, шулай бит, аларның язмаларын, хатларын алып бардыгыз. Менә аларга аларның фикерләре ничек? Бу нинди дә булса бер төрле алдагы аларның хезмәтенә этәргеч бирәме? Бу турыда да әйтеп үтсәгез иде. Дөрестән дә инде менә шушы безнең Лешән авиация башлаганнан соң белгән ишә безнең бит инде башта егетләребезне эксплуатациялар инде. Без шушы эксплуатациягәннән соң егетләрнең хәлен белергә бер барып кайтканнан соң, сез әйтмешәләр, моңганнан атыннан соң, аларның предложение булганнан соң инде без теге район текстовый съешканнан соң, съешив инде шушындай нин нәрсә кирәк икән дип иткәннән соң, гуманитар ярдәм белән беренче тапкыр барып кайттык шушы экспога инде. Анда иң беренче без барган разгрузочный жилетлар, нательное бельелар, менә шундай жилы комплектлар инде чөнки аларга теге военный форма биргәннән соң, әле бит күп кеше идән килгән. Безгә таба кышка салкын булды. Шулай итеп менә тара бара инде, шундай ярдәм иттек инде, соңыннан инде аларны шушы махсус зона операциясына барып җибәргәннән соң, кайда барып урнашканнан соң егетләр белән инде бит инде әзрәк шул мен егетләр белән сөйләшеп торам, телефон аркылы, не аркылы инде нәрсә кирәк икәнен белдек тә инде. Опять-таки шул район җитәкчеләре сөйләшеп, иң беренче без гуманитар ярдәм безне барган иде, охшмасам, январьда микән, февральдә микән бардык инде. Бик күп иттереп анда шул аларга килгән билгесе Давидны килеп басуга тотып егетләрне. Окопта блиндажда казарга кирәк, опта казарга кирәк дигән шикелле, окопны казаргач битендә эчендә итәргә кирәк, токталар, пешкысы кирәк, кадагы чүкеше кирәк. Менә шушы без барлап, хайран гына менә шушы авачка трампчыклар, шуруповертлар, саморезлар, кадаклар, җылы киемнәр, газы баллоннар, ашыга пешерә торган
приборлар деп айтамын, менә шуларның барысын туплап, иң беренче без барып кайткан идек Луганск Народный Республикага, населенный пункт Сватовга. Да, сол вакытта килеп кирдек. Ул вакытта, конечно, блиндажлар җылы. Опять-таки блиндаж җылы булыр өчен Акбатовский райондашларыбызга ул сайтларында койда пишләр айттылар, үзләре сатлар инде. Каяндыр токта белән булыштылар. Егетләргә багаж бик шат булдылар инде. Чөнки анда пишләр кирәк, блиндажлар куярга инде җылтыр өчен. Инде менә хәбәр үткәннән соң инде хәзер пишләр дә вроде кирәк түгел инде, но опять-таки менә белгәнеңчә безнең һаман шушы безнең кешеләребез алгарак бара бит инде, алгарак баргач мабизатлар күчерә итәләр. Һаман бер блиндарны эшләп бетергәннән соң яңадан икенче блиндарга күчерә кирәк. Элемтәр торабыз инде. Соңыннан инде без барып кайткан инде Херсонск областька егетләргә шулай ярдәм күрсәтеп кайттык. Барлыгы 4 такы барып кайттым инде менә мин шушы райондашлар белән. Соңгысында барып кайттык без опять-таки Херсонск область. Каховка якларына да уларга инде. Егетләр белән сөйләштек, настроение әйбәт, бодрый. Победа будет за нами диләр инде. Авыррак булса да хәзер иярәндек диләр инде. Башта ук диләр инде. Теге менә мәктәп балалар хотларына килсәк, мин үзем дә блиндарда күп бирдем инде. Конырга туры килгән даими менә бүлмәләргә керсәң, һәрбер бүлмәдә, һәр блиндажда менә шушы балалар ясаган хотлар, рәсемнәр тора. Күбесе инде менә аларның кайсы берсен теге айбирек дип әйтәм соң менә сакла торган сәләбинлекләрендә әйтәләр. Кайсы бер анда менә шундый язучы хотлар бар менә. Күз яшьләре чыгара торган. Мин менә үзем булдым, егетләр чыгардылар, менә укыдык бергә иттек. Менә шын күңелдән хотлар инде. Егетләргә менә алган кайсы берсен даже монда түгел, менә мин теге минем үзем егетләрем бар, әйтә торган, танкта ятырган, БТРда, БМПда, даже менә танкның БМП эчендә шуны менә элеп куйганнар, эләктереп кенә. Менә шуңа карап, рәсемнәр дип менә победа бу за нами, менә ул җикте менә безгә шундый уверенность бирә, баталык итәргә дип менә шундый Этәргеш бирә инде. Этәргеш бирә егетләр. Күңел күтәренкелеге дөрестән дә тылда алар артында балалары торганлыгын әлдән-әле искә төшереп шулай бит. Аларның теләкләре һаман да күңелләрендә ватанны саклау, яклау, шундый хисләр уята. Менә без әйтәм, җир астында менә килдек. Менә Херсонга барып кайттык бит инде. Вроде бер иштән чыгып китәсең дә, җир астына төшәсең. Җир астында шәһәрчелек менә яшерен батырын түгел менә. Чыгып китәсең, анда 400-500 метр җир астына барасың. Блиндажлар, подземелье дип әйтәм теге. Военный буенча әйтсәң, огневой точкалар бөтенесе әзерләнгән, суы да шунда тора. Ашаган да әзерләп куйганнар. Әгәрдән бер нәрсә була калса инде, на первые сутки, на первые 2-3 дня бою барсы да бар инде. Рәхмәт. Фәйзләч, алда менә бүгенге көндә кемнәрнеңдер күңелендә хәрби хезмәткә бару, менә шушы вакыйгаларны күргәннән соң мин дә барыр идем дигән егетләргә фикерләрегез. Әгәр дә желание бар икән, икеләнеп торасы түгел, бүгенге көндә яшь егетләребез Татарстаннан да 10 меңнән артык кеше белән әйтәм инде менә мобилизованияларына. Аннан башка тагын безнең шул батальон Алга бары, Тимер бары, бүгенге көндә егетләр шунда хезмәт итә. Алар бит инде безнең тырышлыгын саклыйлар. Аллага шөкер, без рәхмәт аларга. Җиңел булмаса дагы. Шуңа күрә барлык льготлар барсы да каралган. Подъемный пособиелар, зарплаталарына әйтеп кенә китәм инде, әгәр дә инде абуш рядовой булып китәсез икән инде, бүгенге көндә аның 250 меңнән башлана. Һәм инде до 250 тысяч в зависимости от воинского звания должности. Пулеметчик булсаң бер төрле, гранатометчик булсаң бер төрле, водитель булып китсәң бер төрле инде. Но бөтенесе дә кирәк, водитель да кирәк, повары да кирәк, пулеметчигы да кирәк, гранатометчигы да кирәк, тылда да кеше кирәк. Шуңа күрә безнең капкалар һәр вакытта ачык. Көтеп калабыз, оформление зук түгел, пройти собала медицинское свидетельствование, справка с полицией. Әгәр дә сәламәтлек бар икән, больница подтверждение бирә икән, все, юллар ачык. Әгәр дә желание бар икән егетләрем, могу отношение взять шул Херсоннан, шул Сватовдан, шул егетләр ягына хезмәткә җибәрәбез. Бүгенге көндә потому что инде шулай китте. Шул мобилизацион арасында кемдер уже контракт подписывать итә. Анда тоже вакаторлар бар. Мен соңга барганда командир полкарга сөйләшеп кайткан идем. Пожалуйста, егетләр булса, отношениесен бирәм, дөрес начать итәбез диде. Бик рәхмәт, Фәнис Фәридович, әңгәмәгез өчен. Алга таба да без дә инде сезнең белән бер сүздә, бер теләктә калабыз. Егетләребез, хәрби хезмәттә булган егетләребез исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Әлеге хәрби хәрәкәтләр инде
тизрәк тамамлансын иде. Мөмкин кадәр безнең егетләребез азрак китсеннәр иде хәрби хәрәкәткә. Әгәр дә инде теләге булса, бүгенге көндә сез атап үткән мөмкинлекләр белән алар инде әлбәттә сезнең янга килә алалар. Бик зур рәхмәт. Исән сау хезмәт итәргә. Рәхмәт, бергә булсак, алай булса, дөнья тыныч, имин булыр. Победа будет за нами.